Тапшыруны дәвам итеп, экраннар алдына Урта Терешко авылында туып үскән. Бүгенге көндә Сызрань шәһәрендә гомер кичерүче хөрмәтле милләттәшебез Нәфисә Вилдан кызы Рахматуллинаны чакырып алабыз. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны улы Рушан гаиләсе белән, оныгы Реналь, бер туган сеңелләре Сурия, Суфия гаиләләре белән, энесе Фәрид гаиләсе белән, абыйсы Алимҗан Мотыгулович котлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Безнең якын кешебез сабырлык, тыйнаклык, тәртип һәм итагатьлек үрнәге. Яраткан анкәем, миңа биргән бар җылың, мәхәббәтең өчен олы рәхмәтемне белдерәм. Киләчәктә дә бергә матур гомер итеп, безне сөендереп, каршы алып, озатып, матур яшәсәң иде. Әниләрнең кадерләрен киткәч кенә беләбез. Сирәк кенә кунакка без хәзер кайтып киләбез. Сагынабыз сине көчле кочагыңа сыенып, котлыйбыз туган көнеңдә бар теләккә кушылып. Синдәй әниләр сирәк ул очрый бу дөньяларда. Әниләр белән җылы ул без кырган уяларда. Якын кешебезнең, сөекле сеңелебезнең эчке җылылыгы тышкы матурлыгына тиң. Без аның саф күңеленә, елмаючан йөзенә, тыйнаклыгына, һәрберебезгә игътибарлы булуына сокланабыз. Кадерле сеңелебез, ничек тиз вакыт узган. Әле кичә генә кебек без балачакта уйнап көлеп йөрдек, ә бүген исә һәр кайсыбызның үз гаиләсе бар инде, үз мәшәкатьләре. Әмма без беләбез, тагын әле бик күп еллар үтсә дә без бер-беребезгә иң якын туган кардәшләр булып калачакбыз. Бүген синең шундый якты бәйрәмең. Чын күңелдән котлыйбыз һәм сине бик яратабыз. Бәхет балкый бүген синең көләч йөзеңдә, җыелганга туганнарың табын түренә. Гөл чәчәкләргә күмелсен барыр юлларың, кайгы хәсрәтсез үтсеннәр гомер юлларың. Апабызның йөзләрендә җыерчыклар күренә. Әкрен генә гомеренең күзләренә ул керә. Бер әтидән, бер әнидән, бер карында үскәнбез. Бер-беребезгә терәк булып, яшәргә без килгәнбез. Арабыз ерак түгел ул. Килдек менә кунакка, язмасын ул сезнең белән аерылырга узакка. Котлап туган көнең белән, саулык, шатлык телибез. Синнән башка яшәүләрне якыныбыз күрмибез. Шундый наз һәм мәхәббәт тулы теләкләргә, җылы котлауларга кушып сезгә Нәфисә апа алдагы җырны бүләк итәбез. Бәхетле булыгыз, туган көнегез котлы булсын. Шақта көңіл биреп тыңлыйсың, бар дөнья аңламағанда мине һәр чак аңлыйсың. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган сеңел. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел. Синең сүзләр һәм теләкләр гел яктылыкка илтә. Дустым гына түгел бит син, күпме наз сыйган күңел, сердәшем һәм якын кешем, без бит туган апа сеңел.
Yakın dostlar birdemiga Düşüre o tağlarını Yanımda bulgan şokta Sizimenimsin avalarını Dostum gana tügel bitsin Tüpmen asıygana köngel Sirdeşim hem yakın kışım Biz bir tuğan apasın Dostum gana tügel bitsin Tüpmen asıygana köngel Sirdeşim hem yakın kışım Biz bir tuğan apasın Sirdeşim hem yakın kışım Biz bir tuğan apasın Biz bir tuğan apasın Rahmatulлина Нәфисә Вилдан кызын гүзәл туган көн бәйрәме белән Яңа Терешко авылыннан яраткан сеңлесе Рифия гаиләсе белән Волгоград өлкәсеннән Разия Азамовна котлап бар җылы теләкләрен дә юллыйлар. Якыныбыз. Шөкер Алла, без гомере буе аралашып, туганлыкның кадерен белеп, матур гомер кичерәбез. Бу алда да шулай булсын. Туганлыкны белмәгән мөселман булмас, җәннәт ишеге дә аңа ачылмас дигән бит пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва саллям. Шуңа күрә никадәр язган гомерне татулыкта, гыйбадәт кылып, гел бер-беребезгә терәк һәм кирәк булып гомер кичерик. Без сине нык яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Киләчәктә якыныбызга ныклы сәламәтлек, озын-узак еллар яшәвен телибез. Ходай сине аек акыл, тулы иманнан айырмасын. Үстергән балаңның рәхәтен күреп, бәрәкәтле, мул тормышта яшәргә насыйп булсын. Йөрәгеңнең киңлегенә сыйганбыз барыбызда. Без бәхетле, синдәй кеше булган гаяныбызда. Ярдәм, киңәш кирәк чакта бар синең төпле сүзең. Күрше тирә дус туганга елмаеп тора йөзең. Нык кеше син, бер шуда да сынмыйсың, сыгылмыйсың. Язмыш сынаган чакларда абынып йыгылмыйсың. Биргәненә шөкер итеп, яшисең риза булып. Килсен алдагы елларың шатлык бәхеткә тулып. Син бар чакта безгә рәхәт, балкып тора өй эше. Тормышны сөеп яшәргә сүнмәсен иде кешең. Бүген синең туган көнең, ә син һаман яшәле. Кирәк булып, терәк булып, 100гә кадәр яшә әле. Хөрмәтле Нәфисә Вилдановна, туган көн бәйрәмегезне татлы хисләргә күмелеп каршы алыгыз. Музыкаль бүләк кабат сезнең өчен яңгырый. Бәхетле булыгыз. Гомерләрне бирә Ходай сынар өчен, кайгыларны бирәдер ул чыдар өчен. Татысыннар диеп бердәмлекнең көчен, туганнарны биргәндер ул шуның өчен. Туганлыкның хисләренә табып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исемәсен. Синең белән без икебез бер туганнар, бер атаның, бер ананың балалары. Бердән булып татулыкта бергә яшик, суынмасын туганлыкның аралары. Туганлыкның хисләренә табып төшмәсен, йөрәк авыр сүзләр ишетеп ишемәсен. Кара мәче араларны кичи кисемәсен, күңел суытырлык ачы җилләре исемәсен.
жеңіл бірге қойғыларыны, шатлықны да тек бөлішке шул бек татлы, алыштыра алмай япты бұ дүнияда, бір кімде ол туған деген бүйік затыны. Туғанлықның хислеріне топы түшімәсін, йөрәк ауыр сүзләр ишетеп өшімәсін, қара мәші ораларны кичі кисімәсін, күңіл сылытарлық ашы жилләре исімәсін. Туғанлықның хислеріне топы түшімәсін, йөрәк ауыр сүзләр ишетеп өшімәсін, қара мәші ораларны кичі кисімәсін, күңіл сылытарлық ашы жилләре исімәсін.